да барган зур әзерлекнең финишы булган. Җәйнең соңгы аенда узган эшче һөнәрләр чемпионатының үзенә күчәбез. Кайнап торган Казан. Әйдәгез, 5 көнне иң якты вакыйга буларак искә төшерик әле. Спасибо and Rahmat. Здравствуйте. Шын көңілден һәммәгезне бу зур җиңү белән котлыйм. Киләчәктә дә алда уңышлар булсын. Казань – блестящий, энергично развивающийся город. Спасибо Татарстану, спасибо Казани!